Форумда катнашучы мөхтәрәм дин кардәшләребез һәм килгән кунаклар, һәммәгезне дә тарихи Казаныбызда сәламлибез. Ярак юлларны якын итеп килегез өчен рәхмәт әйтеп, эшебезне әйдәгез башлап җибәрик. Бүгенге чарада Татарстан Республикасы Президент аппаратының хезмәткәрләре, хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, җәмәгать эшлеклеләре, татар зыялылары, дин әһелләре, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясенең 68 төбәгеннән 957 делегат катнаша. Безнең форумда Татарстан Республикасы Диния нәзарәте мөфти Камил хәзрәт килеп җитәргә тиеш, чөнки безнең әле Казан саммит бара, бөтенегез дә беләсез, шуңа күрә президент катнашында чаралар бар. Тәлгат хәзрәт һәм Камил хәзрәт шул очрашуда, иншалла, алар безнең эшебезгә алга таба килеп катнашып, бергә эшләрбез дип өметләнеп калам. Мөхтәрәм милләттәшләр, дин кардәшләребез, форумда катнашучылар, үзебезнең җыелышыбызны гадәт буенча Коръән сүрәләре белән башлап җибәрербез. Коръән уку өчен минбәргә Татарстан Республикасы Яшел Үзән имам мөхтәсибе Абдулхамид хәзрәт Зилләтуны чакырабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسيناه وعلمنا منه ما جهلناه وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا رب tik özünün rizalığını ümit etip, ushbu kunda Tatariston Cumhuriyetining bosh shahrida, Qozon shahrida bugungi kunda o'tkarilatirgan butun Rossiya Tatar din ahllarining forumuna hazır bo'lib, Robbim o'zining fazligidan har barcha turli ilkalardan jilgan o'zning millatdosh imomlarimiz, muftilarimiz, din ahllari Robbim baribizning da jamoat bilan ushbu majlisda kalami sharifingning hurmati, fazilati bilan Robbim qul ko'targan holda tilaklarimizni qabul etsan edim. Ya Rabbim Allah'ım o'zining fazligidan har barcha bu yo'nalishda tib maqsadlarimiz o'zimizning illarimizga tinchlik tilab, o'zimizning ruhiy boyliqlarimizni orttirib, shusha millatdoshlikda, birdamlikda Robbim o'zimizning o'zaro bo'lgan ko'ngillar Robbim ilfat, muhabbat o'rnashtirib, bizning tatullik, do'stlik, qardashligimizda shusha amanat etib topshirilgan islom dinini ya Robbim bir tiklab jo'g'altmay, shuni ya Robbim saqlab, kelajak buvinlarga, naslarimizga topshirib, dinimizni, millatimizni ya Robbim ulug' zamonlarga ya Robbim davom ettirlik etib, kuch berishga Robbim nasib etsan edim. Ya Robbim shusha ishlarimizning o'tirishlarda ya Rabbim qabul etilgan qarorlar bilan xayrli, natijali qarorlar bo'lib, kelajak ishlarimizda tag'inda izgi uli muvaffaqiyatlarga erishishga nasib etsan edim. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil akhirati hasanatan va qina azabannar. Wa sallallahu ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alloh akbar. Форумда катнашучы хөрмәтле дин әһелләре, билгеле булганча форум үзенең эшчәнлеген кичә башлап җибәрде. Без инде 4 секциягә бүленеп, үзебезне борчыган күп мәсьәләләр хакында фикер алыштык. Бүгенге форумның пленар утырышы 2 өлешкә бүленгән. Аларның икесе дә менә биредә, Валескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасында үтәчәк.
Birinci өлешне без җомгага әзерләнү вакыты булсын өчен, һәм инде җомга уку өчен мәчетләргә барып җитү өчен 11 сәгать 30 минутта төгәлләргә тиешбез. Пленар утырышыбызның дәвамы Татарстан Республикасы Президенты катнашында 16 сәгатьтә башланып, 17 сәгать 30 минутка кадәр дәвам итәчәк. Форумның тулы программасы һәрберегезгә таратылды. Хәзер инде чыгышларга күчәбез. Без сезнең белән регламент турында сөйләшергә тиешбез. Чыгыш ясарга теләүчеләр инде шактый күп. Тәгечә, шуны истә тотып, 5-7 минут дип билгеләсәк, сез каршы булмассыз дип уйлыйм. Каршылар юк дип, шуңа күрә тавышка куеп тормыйбыз. Чыгыш ясаучылар да каршы түгел дип уйлыйм, чөнки 5-7 минут içində әйтәсе фикерне әйтергә мөмкин. Әдәгез алай булгач, без инде эшебезне башлап җибәрик. Форумның эшен башлап, сүзне Сарытау өлкәсе мөселманнар диния нәзарәте рәисенең беренче урынбасары, Сарытау өлкәсе Инглиш шәһәре мәхәлләсе имам хатибы Рушан хәзрәт Сәйфетдиновка бирәбез. Хәзрәт, рәхим итегез. Хөрмәтле дин әгилләрем, милләттәшләрем, бүгенге җыелышыбызда без сезләр белән төрле төбәкләрдән, төрле өлкәләрдән килдек. Һәм дә үзебезнең хезмәт күрсәтә торган юлларыбызда йөргәндә дә төрле диния нәзарәтләрендә яшибез. Алай булса да безнең дин һәм дә милләт саклау вазифаларыбыз бары бергә килә. Кая гына, кемгә генә, нинди мөфтияткә генә лаеклы булмасак та, безнең хезмәтебез бер юлда булырга тиешле. Россия җирендә яшәгәндә без тырышабыз, әлбәттә, Россиянең дә законнарын алып барырга. Кызганычка каршы ичне пошыра торган зат шул. Безнең Россия законнары ни барысы күпчелектә төп нигезендә тота РПЦның фикерләрен. Кызганычка каршы безнең юристлар, бик яхшы белемле юристлар, һәм дә дин өчен, милләт өчен кайгырта торган юристларыбыз өстә, Мәскәүдә булсын, үзгә баш калаларда булганда да бик аз катнашалар. Шуның өчен бөтен законнар Россияныкы РПЦның нигезендә тора. Мисал өчен әйтим, былтыр перерегистрация үткәндә менә бер мәхәлләнең дә уставын регистрировать итмәделәр. Әгәр дә ул РПЦдан килгән типовой устав сыйфатында булмаса. Вот аларның сүзләрен генә алыштырып, иерей урынына мухтасиб язсаң, настоятель урынына имам язсаң, приходской совет урынына члены махалли язсаң, правление урнысына мутаваллият язсаң, шулай регистрацияны уздыралар. Менә төп нәтиҗәсе дә шул сүзләр белән алышына бит. Безнеке бит ислам диненең нигезендә, ниндидер караш чыгарышында шура булырга тиешле. Менә шул уставлар буенча шураның урынысы юктыр. Шураның урынысы юктыр. И шуның өчен бөтен хезмәт, мәхәллә хезмәте шул правление, мутаваллият дигән кешеләр өстенә генә ята. Шуның өчен безне шелтәләп, интернет буенча да күп кешегез ишеткәнсездер, челмоносцы дип исем кушып, безне шулай шелтәләп йөрәтәләр. Чөнки шура белән, халык белән аралашу бик әз. Әгәр дә элгәре революциягә кадәр мәчетләребез тора торган җирнең, мусульманнарның үзәге иде, ни бар тормышның үзәге иде. Бүгенгесе көнне турыдан-туры араб теленнән мәчет дигән сүзне тәрҗемәгә килгәндә, мәсәҗәдә, сәҗдә кыла торган урыны дип. И безнең мәхәлләдә яши торган кешеләребез дә алар прихожанга әләнде. Прихожан килдең,
укыдың, борылып киттең. Артык бер нинди дә эш күрсәтелми. Калган мусульманнарыбызның тормышы урамдан инди тәртип белән бара, шул тәртип белән алып барыла. Мәхәллә һәм дә мәчет анда бер нинди дә урны алмый. Безнең тарихыбыз, безнең мусульманнарда, Россия җирендә яши торган мусульманнарның тарихы бигрәк тә катлаулы, әлбәттә. 14 мең ярым мәчеттән Совет заманасында кырылып беткән, үткән асырның уртасына 100 дә җитмәде, килмәде, эшләмәде. Шуның өчен без уйларга тиешле. Нәрсә белән безгә әби-бабаларыбыз динне җиткерде? Мәчетләр беләнме? Юк. Мәчетләр кырылып беткәч, халык та алай булса дингә игътибар бирмәсәкә тиешле иде. Юк бит. Безгә җиткерделәр. Бүгенгесе көнне әлхамдулиллаһ әкрен генә булса да дин әһелләре бездә күбәя, һәм дин тотучыларыбыз да күбәя. Нәрсә өчен соң? Менә шунда килеп чыгады. Безнең халыгыбызда күркәм гореф әдәтләр, яшерен рәвештә укылган никахларыбыз, балаларыбызны сөннәткә утырту, сөннәт туйлары, бәбәй майлары. Әйтмим инде мәйеткә багышланган кичәләрне, 3-7-40 кичәсен. Менә шунда аз гына булса да, дин тәртипләре турында сүзне алып барганда, халыгыбыз катнашуында сакланды динебез, безгә кадәр җитте. Бүгенгесе көнне кызганычка каршы эшебез алга бик артык бармый. Нәрсәдән? Чөнки бүгенгесе көндә безнең дин әһелләребез, муллаларыбыз, теге Ленин сүзенә кайтканда, страшно далеки они от народа дигәнне, халыктан ерак булдылар. Алар киләләр мәгълүматчы булып, информация бирүче. Мәхәллә юктыр. Төп нәтиҗәсе мәхәлләнеке юктыр, күренми мәчетләребездә. Имамнарыбыз, әлхамдулиллаһи, бүгенгесе көнне мөмкинчелек бар имамнар әзерләргә бездә дә, үзебезнең Россия җирендә дә, һәм чит илгә дә чыгарып. Чит илдән килгәннәр, аларның нәрсәләре? Гарәп теле, әлбәттә, бик яхшы гарәпчә сөйлиләр. Үз телләрен белмиләр. Мин мишәр булсам да, мишәрчә аңлыйсыз бит. Төшенәсез? Әлхамдулиллаһи. Аларда мишәр теле дә юктыр, казан теле дә юктыр, әдәби тел юктыр, гарәпчә сөйлиләр. Аларның нишләргә алай булса? Урысча, урыс теленә күчәргә кирәк дигән. Ярады улысы да. Картрак булган имамнарыбыз, авыл җирендә яшәгәннәр, кайсылар чит илдә дә укымаган, курслар белән генә үзләренең белемнәрен тәмам иткәннәр, аларда җума вәгъзларын ничек төзиләр? Җәлил хәзрәтнең 52 җума вәгъзе дигән китапны укыйлар да, бетте. Тормыш белән бәйле хәл юктыр. Җәлил хәзрәт үзе яхшы тормыш белән бәйли, үзенең авылын, үзенең туган җирендә, үзенең өлкәсендә булган затларны аңлата. Халыкта ул юктыр. 1 минут. Ярый, рәхмәт. Менә шунарга карата бүгенгесе көнне карагыз. Безнең мусульманнардан 55%-тан артык никахлар аерыла. Гаилә төзелми. Нәрсәдән? Чөнки эш алып барылмый өйдә. Без мәчеткә генә селдәдек тә, но мәчеткә бик яхшы булыр иде, әгәр дә 2 мәртәбә аят намазларына килсәләр. Ул да юк бит. Менә өйдә мәҗлес үткәргәндә, кечесе дә, зурысы да, олысы да, ире дә, хатыны да шунда катнаша, иштәләр. Шуның өчен имамнарның бүгенгесе көнне вазифасы халыкка чыгарга, халык өйләренә барга. Мәчеттә генә утырып торып мәгълүматчы булмаска. Бер тәкъдим бар, менә безнең инде шул форумны әзерләүчеләргә, шунда оргкомитетта катнашучыларга бигрәк яхшы эш, форумнарыбыз бигрәк күркәм. Әгәр дә резолюциясына нәрсәдер керми калса да,
иң бәясе нәрсә менә очрашу, бер-беребез белән сөйләшү, бер чашка чәй эчебез, улысы бәяне тора. Но шунда карарга кирәк. Без монда киләбез дә, җома көнгә туры килә. Күпчелектә монда утырган кешеләр имамнар. Ярый, шәһәр җирендә әгәр дә имамның урынбасарлары кала икән, җоманы үткәрәләр. Авылларда халыкыбыз җомасыз кала. Без монда Кол Шарифка барабыз, әлбәттә, җоманы укыбыз. Мәхәлләбез нишли анда. Шуның өчен тәкъдим шундый. Киләчәктә мөмкин булса, җома көнне түгел үткәрергә шул форумнарыбызны. Шимбә, якшәмбә, дүшәмбә көне яхшы булыр иде. Үзгә көннәр булса да ярап тора иде. Мин беләм, Булгар җыелы әлбәттә ял көненә булырга тиешле. Значит, я шимбә, я якшәмбә көннәре элегергә тиешле бул. Но җоманы калдырыйык имамнарыбызга үз мәхәлләсендә хезмәт күрсәтер өчен. Рахмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тәала ва баракатуһу. Монда имамнарның мәхәлләдә тоткан урыны, имамнарның менә мәчеттән тыш үзләренең эшчәнлеген кигрәк җәелдерү, имамнарның татар телен, татар йола гырыф-гадәтләрен яхшы белү проблемасы чыннан да ул бик мөһим. Мин инде сезгә әйтеп уздым, кичә без үзебезнең эшчәнлегебезне 4 секциягә бүлеп башлап җибәргән идек. Ул секцияларда безнең инде форумда катнашучыларыбызның күпләре үз фикерләрен әйттеләр. Менә без бүген хәзер ул секцияларга кайбер нәтиҗәләр ясый башлыйбыз. Хәзер беренче булып сүзне без кичә Казан милли мәдәният үзәгендә булган Ислам дине һәм татар халкының милли үзенчәлеге дигән секцияга нәтиҗәләр ясау өчен һәм инде үзенең фикерләре белән уртаклашу өчен сүзне без Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор Гилязов Искәндәр Аяз улына бирәбез. Искәндәр, рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, хәерле иртәләр. Кичә милли мәдәни үзәктә безнең Ислам дине һәм татар халкының милли үзенчәлеге дигән секциябез үзенең эшчәнлеген төштән соң алып барды матур гына. Һәм менә шул секциянең нәтиҗәләре турында сезгә мәгълүматны җиткерергә рөхсәт итегез. Беренчедән, мин бераз үз фикерем белән уртаклашасым килә. Чыннан да бу мәсьәлә, менә бу безнең секциянең темасы итеп сайланган Ислам дине һәм татар халкының милли үзенчәлеге дигән мәсьәлә ул безнең милләтебез өчен айрата әһәмиятле тема булып тора. Һәм бу очракта без нәрсә турында уйланырга тиешбез дип саныйм мин. Заманда мин инде тарихчы буларак шушы фикерләр белән уртаклашам. Заманында Казан ханлыгы бетерелгәннән соң безнең татар халкы үзенең шәһәр структурасын югалта. Безнең татар халкы 17нче йөз ахырына үзенең җир биләүчеләр, феодаллар структурасын югалта. Татар халкы кызганычка каршы бер катлы үсешкә дучар була һәм күпчелектә 100% диярлек авыл җирлегендә генә яши һәм игенчелек белән генә шөгыльләнә. Менә шушы авыр шартларда, димәк, шәһәр ул халыкның мәдәниятен үстерә торган структура, җир биләүчеләр, феодаллар матди яктан җитлеккән катлау милләтнең рухи прогрессын үз кулында тота торган катлау. Алар менә булмаган вакытта милләтне саклау, милли мәдәниятне саклау, телебезне саклау, гырыф-гадәтләребезне саклау, тарихыбызны саклауны үз өстенә дин әһелләре алган. Һәм менә бу безнең өчен бик зур бер үрнәк, бер гыйбрәт дип әйтә алам мин. Чөнки 17нче, 18нче йөзләрдә дин әһелләре милләтебезне саклап калганнар, милли үзаңыбызны саклап калганнар. Һәм шуңа күрә дә бүген минем уйлавымча без шулай ук шушы элекке традицияны искә төшереп, безнең хөрмәтле имамнарыбызга, хөрмәтле дин әһелләребезгә ышаныч белдерәбез һәм милләтебезне саклауда дин әһелләре зур өлеш кертерләр дип ышанабыз. Менә шушы тематика буенча безнең кичәге утырышта булды. Безнең гомумән бу бүгенге
мәҗлесебездә шушы темага багышланган бит. Дин әһелләре милләтне саклауга, милли үзаңыбызны саклауга нинди өлеш кертә алалар? Һәм менә кичәге чыгышлар, алар минемчә бик эчтәлекле булды. Һәм әлбәттә борчулы мизгелләрдә булды инде, ансыз булмыйдыр. Кызганычка каршы, безне барыбызны да борчый торган мәсьәләләр әле шактый. Ләкин шул ук вакытта өметле, бик матур чыгышларда, эчтәлекле чыгышларда булды. Безнең форумда катнашучылар үз тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Төрле төбәкләрдә бу юнәлештә телне саклау, милли гореф-гадәтләрне саклау ничек алып барыла, нинди ысуллар белән алып барыла. Минемчә бу чыгышлар кызыклы гына түгел, һәм алар минемчә менә гыйбрәтле дә булдылар, үрнәк алырлык булдылар һәм киләчәккә өмет белән карарга нигез бирәләр. Монда географик һәм сан якларын алсак, кичә секция утырышында 13 чыгыш булды, 13 чыгыш тыңладык. Географик яктан алсак, монда инде төрле төбәкләрдән килгән хөрмәтле кунакларыбыз да булды, Казан кешеләре дә булды, Түбән Новгород, Киров, Чувашстан, Ульян өлкәсе, Самар өлкәсе, Төмән өлкәсе, Татарстан, Балтач, Казан, Мордовия республикасыннан, Уфа шәһәреннән, Башкортстаннан чыгышлар булды. Һәм менә ниһаять менә шушы чыгышларны тыңлаганнан соң без кичә утырышыбызның соңында шундый тәкъдимнәр белән мөрәҗәгать итәргә булдык. Бу резолюция безнең секциянең резолюциясе белән сезне барыгызны таныштырырга рөхсәт итегез. Ислам дине һәм татар халкының милли үзенчәлеге белән бәйле актуаль мәсьәләләр хакында фикер алышудан чыгып, секция резолюциясенә түбәндәге фикерләр тәкъдим ителде. Беренчесе, татар мәхәлләләре, төрле дәрәҗәдәге дини уку йортлары, шулай ук дини нәзарәтләре эшчәнлегендә борынгы бабаларыбыздан калган ислам дине мирасына, татар халкының дини традицияләренә, гомумән милли һәм этник гореф-гадәтләренә игътибарны көчәйтергә. Икенчесе, туган телебезне саклап калу, шул исәптән мәчет һәм дини уку йортлары эшчәнлегендә татар телен һәр даим куллану аерым игътибар таләп итә. Бу уңайдан Болгар Ислам академиясендә махсус татар теле һәм әдәбияты кафедрасын булдырып, укыту процессында татар телен киң кулланышка куярга. Өченчесе, Болгар Ислам академиясе эшендә төп юнәлешләрнең берсе итеп күренекле татар дин әһелләренең рухи мирасын туплау һәм бастыруны билгеләргә. Дүртенчесе, барлык дини уку йортларының һәм имамнарының иң мөһим бурычы булып, яшь буында милли горурлык хисе тудыру, аларда ватанга мәхәббәт һәм толерантлык хисе тәрбияләү тора. Әлеге юнәлештә төп механизмнарның берсе итеп тарихи аңны үстерүне танырга. Бишенчесе, Болгар Ислам академиясе кысаларында традицион ислам институтлары белән бәйле булган татар халкына элек-электән хас изге урыннарны өйрәнүгә кирешергә. Алтынчысы, Идел-Урал регионында, Сибирдә, Кырымда һәм татар халкы яшәгән башка тарихи төбәкләрдә ислам дине тарихы буенча тарихи хезмәтләр әзерләү һәм бастыруны максат итеп куярга. Бу эш күптән түгел оештырылган гомум татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте белән берлектә башкарылырга тиеш. Җиденчесе, Ислам һәм татар халкының милли үзенчәлекләре темасына фәнни конференция оештырырга. 8-нчесе, соңгы вакытта Русиядә хөкем ителгән мөселманнарның язмышы өчен борчылу хисләребезне белдерергә. 9-нчысы, укытучыларның квалификация күтәрү курсларын оештырган вакытта алар өчен ислам һәм әхлак курслары үткәрүне тәкъдим итәргә. Һәм ниһаять, соңгысы 10-нчысы, Калининград шәһәрендә мәчет ачу тәкъдимен хупларга. Менә бу тәкъдимнәр безнең секциядә кичә фикер алышканнан соң кабул ителде һәм мин ул тәкъдимнәрне һәм бу резолюцияны безнең хөрмәтле президиумыбызга тапшырам. Хөрмәтле җәмәгать, мин барыгызга да шушы зур катлаулы һәм бик күп кырлы, ләкин бик безнең милләтебез өчен кирәкле эштә уңышлар телим, исәнлек, сәламәтлек телим. Барыгыз да үзегезнең төбәкләрегездә татар халкының үсешенә өлешегезне, үз саллы өлешегезне кертирсез дип ышанам. Бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз.
Мордовия мусульманнарының төбәк дини нәзарәт рәисе Заки хәзрәт Айзатуллинга бирәбез. Хәзрәт рәхимит. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Ринат Зиннур улы, хөрмәтле президиум, хөрмәтле мөфтиләр, хөрмәтле имамнар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Мөхтәрәм 8-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы делегатлары бүген шушы пленар утырышында чыгыш ясарга насыйп булганга күрә мин зур рәхмәтләремне оештыручыларга белдерәсем килә. Мордва Республикасы мөселманнары исеменнән һәм шәхсән үземнән конгресста катнашучыларга конструктив безнең милләтебезгә һәм динебезгә файдалы эшләр телим. Аллаһ Тәгаләдән татар халык тарихында безнең эшләребезнең тирән әсәрләрен калдыруын сорыйм. Бүгенге көндә дин җәмгыятьтә әһәмиятле урын алып тора. Коммунизм һәм икенче бөтен дөнья сугышыннан соң күп кенә мәчетләр җимерелгәч, кешеләр күбесе бузыклыкта яши башлады. Җинаятьчелек, аерылу һәм тәрбиячесез балалар саны артты. Кайберәүләр гомумән Аллаһ Тәгаләгә ышанмый башлады. Тиздән кешеләр үзләренең йөрәкләренә табигый булмаган бертекне кайтара башладылар. Ышаныч бетүдән тынычлык эзләделәр. Бөтен вакытта да иманлык берәр җинаятьчелек алдыннан кешене уйландыра иде. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең бар икәнлегенә һәм үлемнән соң тереклеккә ышану кешедә вөҗданлык, тугрылык һәм игелеклелек кебек уңай сыйфатларны тәрбияли иде. Рухи мәдәниятнең төп юнәлешен, биек әхлакый нормаларын, балаларны тәрбияләү системасын һәм гаиләнең традицияларын тәшкил иткәндә дин зур роль уйный. Мөселманнарда ул ислам дине. Хәзерге заманда ислам көчле дин булып, истимагый тормышта бөтен өлкәне үзенә алып тора. Экономик мөнәсәбәтләрне һәм администрацияның сәяси форумларын, истимагый структураларны, медицинаны һәм мәдәниятне билгели. Башкача әйткәндә, ислам кешенең тормышында бөтен системаны тудыра. Кадерле конгресста катнашучылар, без сезнең белән шушы нәрсәгә игътибар бирергә тиеш. Кайда безнең яшьләр дин гыйлемен алалар? Рәсәйдәме, әллә чит илләрдәме? Практикадан чыгып карасак, чит илдә гыйлем алган яшь кешеләр дини фанатизмга тартылалар. Җирле мөселманнарны күбесен яшьләрне шушы авыру белән зарарлыйлар. Нәтиҗәдә без сизмидә калачакбыз. Безнең яшь буын секталарга берләшеп, экстремизм һәм радикализм идеологиясына өндәр. Шушы проблема килеп чыкмасын диеп һәм мөселман өммәтен ныгытыр өчен без киләчәк буынны борынгыдан килгән традицияларыбыз һәм Абу Хәнифә мәзһәбе белән тәрбияләргә тиеш. Рәсәйдәге мөселманнарны берләштерергә кирәк. Чөнки ислам Рәсәйдә мөселманнарның рухи берлеге белән генә алга китәр. Берлектә безнең көчебез. Шулай гына без ислам динебезне һәм Аллаһ Тәгаләнең шәриәтен яклап ризалыгына ирешә алабыз. Чыгышымның ахырында сезгә, кадерле форум делегатлары, игътибарыгыз өчен рәхмәтлегемне белдереп, киләчәк Рамазан айы белән тәбриклисем килә. Аллаһ Тәгалә уразаларыбызны һәм намазларыбызны, изге амәлләребезне һәм дә ниятләребезне кабул иткәйде. Рәхмәтем булсын. Ислам дини кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры Ильяс хәзрәт
Җиһан шыңга бирәбез. Әзерләнә Йосыф хәзрәт Дәүләтшин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Hürmetli gaziz milletteşlerim, muhterem prezidium, sizlerin her kayıtlarınızda Allah'ın uluk selamı bilen selamlısıyla Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Süy ömrünü, süy halıkның dünyasını deyip yazgan ziyalılarımız. Alar halkımızın yaşav rəvişin, uruf adetlerin, tilin, medeniyetin, edebiyatın, sanatın yakın itip kabul iterge, buğunga köşep kilgen tradisiyalarını saklap kalarga yaşarga ündüler. Үз халкыңның дөньясын яратыр өчен иң элек аны белергә, шул мөхиттә үсәргә, тәрбияләргә тырышырга кирәк. Дин әһелләре гомергә телне саклаучылар булган. Әгәр дә без милли мөхитне, рухны диннән айырабыз икән, аның киләчәге юк. Мәктәпләрдән кысырыклап чыгарыла торган изге ана телен соңгы терәге ул динебез ярдәменнән дә мәхрүм итмәсәк иде. Milletni, din İslamны сауыктыру өчен халыкның милли һәм дини аңын уятырга, рухын ныгытырга кирәк. Үзенең кимлеген, нинди нәселдән, кавымдан булуын белгән кеше беркайчан да диненнән, теленнән, милләтеннән, гореф-гадәтләреннән ваз кичмәячәк. Беркайчан да шит тәсирләргә дә бирелмәячәк иншалла. Инде менә безнең яңадан торгызылган гореф-гадәтләре бездә җитәрлек. Монда төрле чаралар белән шул ук вакытта гошур садакаларын җыю булсын, аннан өлеш чыгару кебек нәсел шәҗәрәләрен барлау, зияратларга барып өлкәннәрнең каберләрен барлау булсын, шушындый төрле чаралар белән инде без яңадан яңа торгызулар алып барабыз. Бу юлда маяк булып үзебезнең Шейхабетдин Марҗани хәзрәтләре үз вакытында әйткән иде, 3 мәсьәләгә игътибар итү. Ул да булса милли кием, милли гореф-гадәт һәм милли телебез. Инде әби бабаларыбыз һәр вакытта бу мәсьәләләргә зур игътибар иткән. Хәтта алар үзләренең яулыкларын да үзләренчә бәйләгәннәр, түбәтәйләрен дә салмаганнар, сакалларын да матур итеп йөрткәннәр. Ул вакытта татарның башта башы төшсә, аннан соң гына түбәтәй дип әйткәннәр. Бүген түбәтәй милли кием кияргә уялучы яшьләребезгә мисалны үзебез күрсәтсәк иде. Әйе, алар бу турыда белми йөрмәсеннәр. Түбәтәйне, читекне, чапанны искелек, гореф калдыгы дип санамасыннар иде. Әгәр дә баланы кичкенәдән түбәтәй кигертеп без өйрәтәбез икән, ул аны үсеп җиткәч тә читкә какмаячак иншалла. Мондый мисалларны бик күп китерергә була. Әгәр дә без традицияларыбызны яңадан көндәлек тормышка кайтарсак, балаларга шуны өйрәтсәк, яхшы булыр иде. Чөнки үз халкының рухи матди мирасын сакламаган милләт беркайчан да алдынгы була алмый, үткәнен, ата-баба мирасын калдырмаган халык алга бара дип берничек тә әйтеп булмый. Халкыбызның, динебезнең белән бәйләнгән берничә шәргый гадәтләре турында да әйтеп китәргә кирәк. Алар халкыбызда кешелелек, игелелек, улларга хөрмәт, буыннарга хәтер ныклыгын күрсәтә торган. Беренчедән, гошур бирү гадәте. Элек-электән газиз әти-әниләребез, әби бабаларыбыз күз айлары җиткәч, ел дәвамында үстергән үсемлекләрен җыеп алганнан соң, уңыш гошур садакаларын чыгару бирү хакында күпләребезгә өйрәтеп калдырдылар. Кеше нинди генә байлыкка ия булуга карамастан, үзе җыеп алган уңышларын гошур чыгару мәҗбүри булды. Бу гореф-гадәт кенә түгел, фарыз гамәл. Халкыбызда гошур бирү беркайчан да туктамады. Мәсәлән, менә безнең күз вакыты җиткәчтән инде һәрбер кеше ятимнәргә булсын, шундый фәкыйрьләргә булсын, хәтта умарта тотучылар алар үзләренең өлешләрен чыгардылар балдан да. Инде менә аның ачык мисалы булып узган гасырның 90-нчы елларның урталарында инде Аллаһның рәхмәте белән төньяк безнең казиятендә ул Җәлил хәзрәт Фазлыев тарафыннан инде Арча районында, Хәсән Шәйх авылында Гутуф хәзрәт Әхмәтов әле ул чакта исән булганда менә бу традицияларны тузырып, шушындый бәйрәмнәрне оештырып, халыктан гошурлар җыюны оештырып һәм аны мәдрәсәләргә җиткерделәр. Инде дәвамда нәсел шәҗәрәләре турында менә алдангы чыгыш ясаучылар да монарга игътибар итеп киттеләр. Әйе, безнең инде ул фәнни термин белән әйткәндә генеалогия сәнгате Идел Булгарстаны дәүләте мәдәниятының мөһим бер өлеше. Тарихи шәхесләрнең, аларның фамилияларын, туганлык элемтәләрен өйрәнүче татар галиме Марсил ага Әхмәтҗанов сүзләренә караганда, туганлык элемтәләре дигән сүзнең төп мәгънәсен шәҗәрә, нәсел агачы дигән сүз белдерә. Әлеге эш белән безнең бабаларыбыздан безгә калган мирасыбыз булып тора. Шәҗәрә, нәсел агачы, бабаларның әллә ничә буынга кадәр исемнәрен белү дигән сүз. Ислам дине буенча һәрбер кеше үзенең 7 буына кадәр шушы шәҗәрәсен белергә тиеш һәм дуга кылып аларны искә алып яшәргә тиешләр.
Илен белмәгән игелексез, халкын белмәгән холыксыз, нәселен белмәгән нәсәпсез ди халык. Юкка гына әйтмәгән. Татар шәҗәрәләре нәсел тарихи булуы белән бергә милләтебезнең юридик документлар булып та саналган. Аларга карап заманында Россия хөкүмәте татар биләре, тарханнары һәм мирзаларның милеккә хукукларын таныган. Әгәр үлгәч тә искә алсыннар дисәң, игелекле нәсел һәм иштәлекле китап язып калдыр дигәннәр. Әлбәттә барыбыз да китап яза алмый, ләкин дә менә бу шәҗәрә мәсьәләсендә һәрберебезнең көче җитә. Инде дәвамда безнең Татарстан дини назараты һәм дә үзебезнең мәдрәсәнең тагын бер күркәм гадәте бар. Һәр ел сайын 2 май көнне яңа бистәдәге иске татар зиратында кунаклар чакырып остазларны искә ала торган көн. Инде 13нче ел үткәрелә торган чара Казан Татарстан буенча гына түгел, татарлар яшәгән барлык төбәкләргә дә танылды. Шуның өчен быелгы Татарстанның, Рәсәйнең төрле төбәкләреннән дин әһелләре, милләтләшләре, зыялыларыбыз килде. Бу чараны без бүгенге шәкертләргә мәдрәсәне тамамлап, хәзерге үзләре имамчылык итә торган хәзрәтләребезгә гыйбрәт бер үрнәк итеп аларга өйрәтеп калдырабыз. Әгәр дә мәрхүм фидакар затларыбыз булмаса, без бүген булай җыела да алмаган булыр идек. Аллаһның рәхмәте белән хәзер халык мәсьәләсендә тагын шуны күтәрәсе килә, ул иске кабер ташларының. Менә хәзер каберстанда шушындый яңа технологиялар белән эшләнгән ташларны алмаштыралар. Шушы иске ташларның кабер ташлары инде карап торылмый торган урыннарда табылып тора, ташланган хәлдә. Менә бу мәсьәләдә тарихи милләт өчен кыйммәтле чыганакларыбызны күрә торып, сакламасак, кадерсезләсәк, Аллаһ Тәала безне кичермәс һәм киләсе буында безне гафу итмәс. Чыгышымның ахырында берничә тәкъдимем бар иде. Бөтен дөнья татар конгрессы татар халкы өчен истәлекле көннәрне игълан итсәләр иде. Ул 2 май көнен милләт фидакарларын, мәрхүмнәрне искә алу көне итеп игълан итәргә тәкъдим итәбез. Чөнки менә инде берничә ел Татарстан дини назараты муфти җитәкчелегендә дә шундый өмәләрне йөзләгән шәкертләр килеп, менә бу елда үткәрделәр. Бу мәсьәләне без тагын да киңәйтсәк әйбәтрәк булыр иде. Икенчесе, октябрь аеның 1 якшәмбе көне гушур җыелу көне итеп ясау тәкъдиме дә бар. Чөнки менә бу мәсьәләдә дә безнең уңыш бәйрәмнәре республикада да үткәрелә. Ул инде башка төбәкләргә дә кертсәк әйбәт булыр иде. Нидән? Чөнки Татарстанда инде ул күптән сентябрьнең ахырында гушур бәйрәмнәре оештырыла. Менә бусында искә алсак иде. Һәм безгә халкыбыз өчен кадерле затлар күмелгән урыннарның интерактив картасын ясарга кирәк дигән. Шәхесләр күмелгән урыннарны картада күрсәтергә, алар турында кыскача мәгълүмат бирергә, фотосурәтләрен, алар хезмәт кылган биналарны, гыйбадәтханәләрнең, мәдрәсәләрнең сакланып калган рәсемнәрен урнаштыру кирәк дигән фикер. Менә бу мәсьәлә инде шулай ук көн казагына килеп баскан. Гарәп язылу борынгы эпитафия, кабер ташлары истәлекләре безнең халкыбызның тарихи белән аерылгысыз бәйләнгән һәм өйрәнер өчен чыганакларның мөһим бер төре булып тора. Һәм 4нчесе Казанда, Казан җирлегендә, ягъни татар бистәсендәге зират гарәп язылу иске кабер ташларын саклау урынында карарга иде. Татар халкының шушы эпитафия музеен оештыруга әлбәттә дәүләтнең дә ярдәме кирәк булыр дип уйлыйбыз. Без шушындый 2 ташны үзебезнең мәдрәсәгә алып кайттык. Мәдрәсәбездә бүгенге көндә музей эшләп килә. Инде кемнәрнең теләкләре була, шулай килеп бер күреп китәргә дә була шушы музейның эшчәнлеге буенча. Соңыннан инде менә минемчә аларны татар музейларының шушы барысында әгәр дә бөтен дөнья татар конгрессы канат астына кертелә икән, ул инде бик әйбәт булыр иде. Һәм ахыргысы Татарстан һәм фән мәгариф министрлыгына барлык уку йортларында да шундый ук бер тәкъдимебез бар. Ул шәҗәрә төзү фәнен, ягъни генеалогия фәнен укыту мөрәҗәгате белән чыгарга иде. Менә бу шәҗәрәләрне без әлбәттә аларны булдырсак әйбәт булыр иде ул. Халыкның һәрбер балаларны тәрбияләгәндә әгәр дә без бу фәнне кертмибез икән, шәҗәрә төзү безгә булай җыелу безнең тагында бер ние арткарак барырга мөмкин. Аллаһ Субханаһу Тәала хәерле көннәребезне кылсын, җомгаларыбыз мәрәк булсын, киләчәктә дә бергә очрашырга насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Халкыбызның милли үзенчәлеге секциясендәге чыгышларның берсе буларак та яңгырады. Шуннан да бүгенге көндә Нәйләс хәзрәт җитәкләгән ислам динен кабул итүнең 1000 еллык исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ул нәкъ менә дин һәм милли аңны ничек бергә алып бару
үрнәген күрсәтә. Һәм биредә менә чыгышта без инде аның бик күп ачык мисалларын күрдек. Һәр сүзне Татарстан Республикасы Түбән Кама районының имам мөхтәсибе Юсуф хәзрәт Дәүләтшинга бирәбез. Рәхим ит. Бисмиллаһ, алхамдулиллаһ, салату вассаламу аля расулиллаһ. Кадерле милләттәшләр, хөрмәтле муфтилар, кадерле имамнар, хәзрәтләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәрберегезгә Аллаһның шиксез сәламнәре, рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Сөйкле пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә кешеләр арасында иң хәерлеләре башка кешеләргә күбрәк файда китерә торганнары дип әйткән. Алхамдулиллаһ, милләтебезгә хезмәт итү, халкыбызга файда китерү бүгенге көндә без дин әһелләренең зур вазифасы, мөһим вазифасы булып тора. Чөнки чыннан да кеше шатлыклы мизгелләрендә дә, балалары гаилә тормышына аяк басарга җыенганда да, яңа туган сабыена исем куштырырга да иң элек безгә, безнең янга мәчеткә килә. Һәм әлбәттә тормышның иң авыр мизгелләрендә әтисен, әнисен югалткач та хәзрәт нишлек дип мәчеткә килә, шалтырата, ягъни безгә мөрәҗәгать итә. Хәтта менә шунысы мөһим, бүгенге көндә әле намаздан, мәчеттән ярап торган кешеләр дә вафат булган туганнарының тәне гысылләнергә тиеш, җиназа укылырга тиеш дигән йолаларны саклауны алар да үзләренә изге бурыч дип саныйлар. Әлбәттә, мөхтәрәм җәмәгать, беләбез, кайгылы, авыр вакытта әтиң, әниң үлгәч, баш ташләмәй, шуңа күрә менә шушы эшләрне башыннан алып ахырына кадәр җиренә җиткереп, Аллаһ хузурына узату, менә монда безнең өчен инде бу зур эш булып тора һәм авыр вакытта кешенең күңеле дә нечкәрә, вагаз насихат та үтә һәм менә шул мизгелдә имам, хәзрәт, мулла килеп, аңа ярдәм кулы сузуны ул инде гомере буена онытмаячак. Бер кашан да онытмаячак һәм мәхәлләсенең имамы, хәзрәте аның өчен иң хөрмәтле шәхесләрнең берсе булып калачак. Кызганыч, кайбер регионнарда хезмәт итүче имамнарыбыз белән аралашып торабыз. Үзебезнең татар кешеләре, әти-әниләре вафат булгач, аларның гәүдәләрен гысылләндереп, шәригать кушканча юып, кабергә, кәфенләп, гүргә иңдерү кыйммәткә төшү сәбәпле бигрәк тә зират эшләре кайбер татарларыбыз бүген әти-әниләрен крематорийларга алып барып яндыралар һәм инде кайберләре бөтенесе түгел, соңыннан мәчеткә савыт белән күтәреп көлләрен алып килеп дога кылдыртып китәләр. Менә андый нәрсәләр дә бар һәм ул безне борчуга салырга тиеш, чөнки бер регионда бой бер кергән икән, димәк ул күрше регионга да керми дигән сүз түгел. Шуңа күрә менә монда халкыбызның шушы йолаларын, дини бурычларын саклау, әлбәттә моны җиңеләйтү, мөмкин кадәр авырайтмау, бу без имамнарыбызның өстендә зур бурыч булып тора. Һәм менә бу урында Түбән Кама шәһәре, безнең инде шәһәр әлбәттә ил күләмендә зур түгел, ләкин шуның мисалында үзебезнең берничә тәҗрибәгә тукталып китәсем килә. Әлбәттә бу мактану, масаю булмасын, фикер уртаклашу һәм дәвамлы уртаклашу булса иде. Мәчетебез зур, шөкер, халык күп килә һәм баштагы елларда дини мәрәсимнәрне үтәгәндә безгә мәчет әгъзаларына күп нәрсәләр ошамый иде. Мәсәлән, кеше җиңел генә телефоннан шалтыратып, безгә мулла кирәк, бу шимбә балаларым өйләнешә, әйдә безгә мулла җибәрегез дип, телефоннан мулла чакырталар, ярый инде SMS-ка гына җибәрмиләр, шулай бит. Без дин кешеләре белмибез, кемнәр өйләнә, кем ул егет, кем ул кыз, әти-әни сисән саумы, шаһитләре бармы, бер нәрсә белмибез. Безгә мулла кирәк, шуның белән сүз бетә. Бит без җәмәгать пожарный команда түгел, шулай бит. Кемгәдер срочно никах кирәк булган, кемгәдер тиз генә исем куштырырга, шундук бабайлар чыгып чаба. Менә монда исем кушу, никах, Коръан уку һәм башка безнең шушы йолаларның әлбәттә дәрәҗәсен саклау, кыйммәтен арттыру өчен без инде җыелышып, бабайлар белән шундый кайбер фикерләр, кайбер шундый истәмәләр кертик, чөнки белгәнебезчә хөкүмәттә ЗАГСка баргач та гаризаңны калдырасың да, сиңа уйлап килергә вакыт бирәләр. Шулай бит яшьләргә. Әле уйлап бетермәгәнсездер, берәр ай уйлагыз әле тагын, бәлки өйләнешмәссез дип. Чөнки аерылышулар бик күп, хәзрәтләр әйтеп китте. Шулай бит. Бабайлар белән җыелышып, киңәшләштек тә, никах мәсьәләсенә килгәндә, кайбер өстәмә шартлар куярга булдык. Ул шәргый шарт түгел, ләкин без мәчетебездә шуны кертик мәслихәт йөзеннән. Беренчедән, бер кемдә заявка
мөрәҗәгатьләрне телефоннан кабул итми. Шундый приказ белән чыгардык, шура белән. Гаилә корырга телиләр икән, алар мәҗбүри килергә тиешләр мәчеткә. Без алар белән күрешәбез, сөйләшәбез, чөнки бер күрешү үзе бер гомер. Икенчедән, парлар никах дәресендә булырга тиешләр. Атнага 2 көн без аны куйдык. Безнең инде хәзрәтләребез күп, шуңа күрә мөмкинлек бар. Ул каядыр атнага 1ме? Һәр никахлашучы пар кимендә 1 мәртәбә гаилә дәресендә булырга тиеш. Чөнки егеттән сорыйсың иман кәлимәсен, чөнки күп кенә бабайларыбыз иман кәлимәсен әйттерәләр никахта, ләкин аның бер кашан әйткәне юк, шунысы аңлашыла. Иман кәлимәсен дә аңлатабыз, динне дә аңлатабыз, кем ул гаиләдә ир, кем ул хатын-кыз, гаилә вазифалары бөтенесен аңлатабыз. Шулай ук бик зур мөһим нәрсә никах мәҗлес ничек барырга тиеш. Чөнки күп җирдә бабай килә, аның ите хәләлме? Хәләл түгелме? Аның салатында колбасасы хәләлме? Бер нәрсә белмибез. Шуңа күрә бу дәрестә бөтен нәрсә аңлатыла. Хатын-кыз кая утырырга тиеш, яулыгы нинди булырга тиеш, озын җиңле күлмәк, менә буларның бөтенесе аңлатыла. Һәм моны телефоннан гына, тиз генә хәл итеп булмый. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, беренче зарландылар. Монда да бюрократия икән, дәрескә килергә кирәк диделәр. Ләкин ярты ел эчендә бөтен зарланулар бетте. Кирәк икәнлеген аңлап, хәзер бөтен никахларыбыз безнең шушы дәресләр аша бара. Никах журналлары, әңгәмә журналлары бөтенесе тутырыла. Әгәр дә бабай никахка баргач, берәр төрле проблема туа икән, мәсәлән, шаһитлар билгеләнмәгән, әти-әнисе юк, тагын нәрсә, без шундук журналны күтәрәбез. Кем моңа әңгәмә үткәргән, нигә аңлатмаган, менә бу әйберләрне, инде кимчелекләрне бетерүдә файдасы зур дип беләм. Шулай ук яңа туган балага исем кушу мәсьәләсе дә никахта кузгатылырга тиеш, чөнки еш кына бабайларны урысча әйткәндә перед фактом куялар. Кай вакыт инде тузга язмаган исемнәр белән чакыралар, шулай бит. Алдан чакырып, аларның кулларына китап тоттырып, бергәләп, сайлап, менә бу дагын зур игътибарга лаек мәсьәлә булып тора. Өйләнешү бала туу булган кебек, үлем китеме дә бар, шулай бит инде, һәм бу соңгысы һәр кем өчен тетрәндергеч авыр нәрсә, чөнки әйткәнебезчә, баш та эшләми, нәрсә дә эшләргә белмисең. Һәм менә шушында, әлхәмдүлиллә, бик зур безгә хәерле эшләр эшләргә мөмкинлек бар. Шулай бит бер зур проблема безнең. Бабайлар китеп бара, элеккеге бабайлар, алар урынына әле алмашлар җитеп бетмәй, кемдер мәйет юырга курка, кемгәдер 20-30 градус салкында зиратка бару, ничәдер сәгать вакыт ул зур мәшәкать китерә, ул бит аш түгел инде, шулай бит. Шуңа күрә еш кына бабайлар җиткереп булмый, мәсәлән, безнең инде көненә 8 мәйет була торган вакытлар була. Һәм менә шушында кайбер кешеләр мәшәкатькә санап, хәтта моргта гына юдыра башлыйлар. Бу бик күп җирләрдә проблема бар. Бабайлар тавыш чыгаралар, чөнки бөтенләй мөселман булмаган кешеләр шланга белән сиптереп юалар да, пускай мулла посчитает диләр. Һәм шуның белән бик күп тавышлар чыга башлады. Һәм без инде шактый фикерләшкәннән соң шундый карарга килдек, шәһәрдә махсус җиназа хәне төзергә булдык. Чөнки мөселман илләрендә бу хезмәт инде күптән каралган, шулай бит. Һәм менә шушы проектны шәһәр халкы шул кадәр яратып дип әйтсәм, дөрес булырмы икән инде бу сүзне монда куллану, шул кадәр кабул иттеләр. Хәтта урыс булган, рус җитәкчеләре дә, минем хезмәткәрләр үлә, вафат була, мөселманнар нишләтергә белмибез, төзегез, без дә акча бирәбез дип, шушы проектны шул хәтле хуплап алдылар. Хәтта бу минем үземнең тәҗрибәмдә бердән бер әҗәтсез җырып чыккан, булдырып чыккан бер проект булды. Чөнки беләбез, мәчет салсаң еллар буе әҗәт түләп йөрисең әле. Шулай бит, кай вакыт судлардан кайтып кирип булмый. Ә монда әлхәмдүлиллә төзелеп бетте, акча калды хәтта. Хәтта акчасына әле бик матур машина, ак машина алып куйдык, Аллаһ хузурына кунакка, ак киемнәр кидертеп, ак машина белән затабыз, әлхәмдүлиллә. Һәм инде менә 5 йолдызлы ук булмаса да җиназахана, ләкин 3 йолдызлыдан ким булмады. Отельдан ким булмады. Шул кадәр матур, бөтен нәрсә уңайлы. Һәм мәчеткә килгән кешеләргә бабай тәкъдим итә, теләсәгез өйдә юабыз, бабай җибәреп, теләсәгез менә монда җиназаханәгә алып киләсез дигәч, күп кеше юк, өйдә кадерләп затабыз диделәр, ләкин кирип күргәч, монда да килергә була икән дип, менә безнең 1 ел эчендә 90% кеше җиназаханәне сайлый башлады. Менә узган елда гына мәчет аша 652 кешене соңгы юлга озатканбыз, шуның 603-е җиназахана аша киткән. Ягъни 40 ничәсе генә үйне сайлаган, төрле сәбәпләр белән. Шуңа күрә җәмәгать,
менә шушы никах булсынмы, исем кушу, иде Коръан укулар булсынмы, дуга кылу мәҗлесләре, җиназа, менә булар бөтенесен бер тәртипкә салып, шушыны саклап тору өчен без шура белән хәл итеп, мәчеттә, мөхтәсибәттә дини мәрасимнәр үзәген булдырдык. Ул безнең мәчетнең бер бүлеге булып тора. Һәм анда бер тәҗрибәле бабайыбызны куйдык, һәм менә шәһәрдә мәчетебез кайда нинди хезмәт күрсәтә, бөтенесе шушы бабай аша үтә, ул гына бабайларны җибәрә, ул гына контрольдә тота. Әгәр дә ниндидер проблема булса, ул инде моның өчен кем әйтмешли башы белән җавап бирә. Әлбәттә, авылларда җиназахана төзеп булмый, шулай бит. Әмма ләкин шушы эшләрне җиңеләйтүдә бик күп фикерләр, бик күп нәрсәләр эшләргә була. Мәсәлән, күп авылларда мәйет чемоданы дигән әйбер бар. Без 10 ел элек бөтен чемоданнарны чыгарып ташладык. 10 ел элек. Ни өчен? Чөнки анда безнең халатлар куелган, шулай бит. Ул халатларны килеп алалар, бер мәшәкать. Соңыннан бабайлар юып, аны салып калдыралар, аны юып, киптереп, кире мәчеткә китерергә кирәк. Зур мәшәкать. Ярый авылда кыйма башын әлергә була, мунчада юырга була. Ә шәһәрдә кайда әләсең аны? Кайда киптерәсең? Аңа иссенгән була. Ул кибеп бетмәй. Бабайлар зорланалар, бурсыган халатларны киеп. Шуннан соң без менә 10 ел элек шундый фикергә килдек. Больницаларда, хастаханәләрдә хирурглар операциядә кия торган бәяләрен карадык та, котышкыч кыйммәт әйбер түгел, хирургический халатлар кайтардык. Күп итеп, аның алдын ламинированный эшләдек. Әбиләр, бабайлар юганда киемгә су тимәсен өчен. Ул шул кадәр уңайлы, моңа инде халык рәхмәт әйтеп туя алмый. Ул инде күп дигәндә 400 сум буларга мөмкин, бөтен комплект. Аның ичендә 3 халат, 3 маскасы бар, шапкасы бар, аның бахиллары бар инеп чыратмаска. Хәтта бабайлар, әбиләр мәетне идә юганнан соң халатларны салып, бөтенесен бер капчыкка җыер өчен теге пакет для мусор дип әйтәләр бит, анысы дагын бар. Менә кешегә бу шул хәтлек уңайлылык китерә һәм моны эшләү бер дә мәшәкать түгел, Аллага шөкер. Анда губкасы да бар, сабыны да, бөтен әйберсе дә бар. Һәм җәмәгать менә шундый элементар җиңел нәрсәләрне безгә кулланырга була. Хәтта кайбер авылларда менә уртача 10 мәет була. Хәтта мәчет үзе сатып алса да аны бер нинди ни юк, бүләк итеп бирсә дә халыкның шул кадәр күңеле була. Һәм инде тагын бер генә нәрсә, күп авылларда менә йөргәндә карыйсың, калашалар җимерле беткән, мәет нәрсәләре җимерле беткән. Ул инде җәмәгать кайберләре әле ширек кабыклар белән һаман юалар, кайберләре линолеумнар бабайлар кагып бетергән. Аллага шөкер, менә монда да районда без бөтен теләгән мәхәлләләрдә нержавейкадан эшләттек. Ул инде 25-30 мең була инде ул, ләкин ул шул кадәр яхшы чыга, ул пищевой нержавейкадан көзге кебек ялтырап тора. Ул ачуым килмәе авылда 40 елга җитә. 40 елга җитә. Хәтта әтисен җирләгән берәр җитәкчегә әйтсәң аны авылда, менә авылыбызга алып бирәл дип, 40 ел ул аңа савап китереп, садака җария булып тора. Ул әйберләрне дә кемнәргә кирәк, аны оештырып, эшләгән кешеләрне күрсәтергә була. Менә бу җәмәгать безнең шушы гади нәрсәләр җиңеләйтү өчен. Шуңа күрә җәмәгать менә бу өлкәләрдә нинди яңа фикерләр булса, хәзрәтләрнең, имамнарның, без әзер уртаклашырга, үзебезнең ни белән сезгә килергә, безгә килегез. Җәмәгать бу безнең зур вазифабыз булып тора. Әгәр дә мәхәллә үзенең имамын күреп торса, имамның кайгыруын, януын тыеп торса, мәхәллә мәчеткә дә килә, хәзрәтне дә ярата, газына, утына, суына түләргә акчасын да алып килә җәмәгать, алып килә. Менә монда бөтен нәрсә бездән тора. Һәм сүземнең ахырында бер генә үземнең күңелгә бик хуш килгән мисалны гына китерәсем килә. Үзебезнең бер районда бер хәзрәтебез, исемен әйтмим, Аллаһ үзе белә. Менә шул кадәр авыл белән матур итеп эшләгәч, бер апа килә, хәзрәт, менә безнең хәзрәтебез ди, минем улым армиягә киткәч, минем улымның армиягә озатты ди, хәйр фатиха биреп. Ләкин әле ди, аңа насихат биреп әйтте ди. Телефоныңа ай сайын акча салып торам дип әйтте ди, авыл имамы. Әниеңә син шалтыратырга тиеш дип, минем улыма шундый шарт куйды ди. Менә минем улым ди, хәзрәт акча салып торган телефоннан ди, миңа шалтыратып тора ди. Менә ничек бу әнинең хәзрәтенә хөрмәте булмасын, ихтирамы булмасын. Ул малай кайтып исән савалла бирсә, беренче кайтып дуга кылдырачак, хәзрәткә кайтачак ул. Шулай бит. Ул аның дугасы белән никахлашачак, баласы тугач шуңа киләчәк. Авыр вакытта да, җиңел вакытта да хәзрәт янында булачак. Менә шуңа күрә халыкка якын булыйк, бергә булыйк. Аллаһ Тәгалә һәрберегезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен, хәерле эшләр, хәерле тормышлар бирсен. Зак сөйләсәм кичерә күресез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Сүзне без Новосибирск өлкәсе, Кыштовка районы имам хатибы Якуб хәзрәт Вахитовка бирәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhtaram jamaat, muhtaram prezidium. Allah subhanahu wa ta'ala bizning forumga ham dinimizga, millatimizga, musulmonlarga foydali ham xayrli, davomli forumni o'tkazuvini nasib aylasin. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alaga har bir berganini. Jum'a muborak bo'lsining birinchi ham biz keldik Sibirdan, biz olib keldik zo'r qo'ynar salamlar Sibirdan. Allah subhanahu wa ta'ala bizga shular nasib etdi. Sibirda tug'ib o'sirga ham o'zi bizning dinimizni, millatning tilimizni, millatimizni unutmasqa, yo'qotmasqa, shunga bek zo'r sababchi bo'ldilar bizning ota-bobolarimiz. Biz ularga zo'r rahmatli ham duodamiz. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alaning rahmatida bo'lsinlar. Bizning ota-bobolarimiz Stolypin reformasi vaqtida ko'chib ketdilar Sibirga. Shunda zo'r avullar tizdilar. O'rmonda, oyoq orasida masjidlar tizdilar. Ham dinni bizga vasiyat etib qoldirdilar. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alaga rahmat, ularga zo'r rahmatda biz. Allah subhanahu wa ta'ala bizga da endi nasib etsin, ularning vasiyatin dinimizni yo'qotmas uchun, tilimizni yo'qotmas uchun ishchanliklarimizni olib borgan. O'z chiratimizda bizda endi tirishamiz. Alhamdulillah, mana 92-yilda biz birinchi masjidni ochdik. Birozgina jingillik davlatdan kelgach, biz alhamdulillah bobaylar eng birinchi jir olib, shundoq masjid tizdik. 93-yildan beri bolalar o'qitilar. Alhamdulillah. Mana endi biz mana bu forumga zo'r rahmat, bizni chaqirgan kishilarga, uyushtirgan kishilarga bek zo'r rahmat. Biz endi mana 8-forum, 8-topqir kelamiz, problemalarni eshitamiz. Narsa aytasim kela, bizning ota-bobolarimiz zo'r og'irlik ko'rganlar ham zorlanuvlari azroq bo'lgan. Bizning hargi zamona, shunday zamona biz ko'proq zorlanamiz. Problemalarni mana nendey problema? Til problemasi, g'aylada bolalar problemasi, ham tog'inchanda mana bu ekstremizm uchun bizning musulmonlarni begirak qora tishga tishtirdilar. Endi mana til turida aytganda, mana biz endi din ahllarini ko'p qarov bizga endi qaraylar, alhamdulillah. Shulay bo'lirga da tegish. Musulmon hozirgi vaqtda butun yoqdan o'rischa aytganda mnogofunsionalniy bo'lirga tegish. Butun yoqdan foyda keltirga tegish. Bu dunyo bizning sinov dunyosi. Biz bunda o'zi bizning vaqtlicha yashaymizda, o'zi bizni ko'rsatamiz Alloh qarshisida ham. Ikkinchi bo'g'inlar keladi, shul bo'g'inlar davom etadi. Biz endi mana o'zi bizning ota-bobolarimizga zo'r baya beramiz. Ular zo'r ishladilar. Ham Sovet shirinda shul ovullarni, tatar ovullarini ukrupnение deb bitirdilar. Bizning rayonda birgina tatar ovuli qoldi. Ham shul tatar ovulida 2004-yildan beri tatar tili o'qitilar. Shul tatar tili o'qitilar, alhamdulillah, dars ettirib o'qitilar. Qo'ysandir soatni kemitalar, ko'paytalar, beralar direktorning anda o'zining nelari bor. Ham endi soqolli bo'luga qaramasdan o'zima to'g'ri keldi, bunda Qozonga kelib pedagogический государственный педагогический университетni tamomlarga ham shunda dars olib borgan. Mana shunda maktabda dars beraman, o'qitaman tatar tilini. Alhamdulillah. Ham madrasa bizning 93-yildan bolalar o'qiylar. Hozir endi ko'bisi munda o'qib chiqdilar. O'zim tog'ida mana shu İlyas Hazret'te de okuduk, ham Riu'da da okuduk, Allah'a şükür. Şunun için aytam da musulman kishi butun yoqdan o'zini ko'rsatirga deyish Alloh qarshisida. G'ayla turida aytganda,
Әйтәбез менә гаилә, балалар туу. Аңа беркем дә зарар тидермей, беркем дә инде сәламәтлек яктан проблем булмаса, беркем дә зарар тидермей. Шуның өчен Аллаһ Субханаху ва Тәгаләгә тапшырсак, һәрбер бәндә бу дөньяга үз ризыгы белән килә дип беләбез. Һәм шуның карамаска кирәк. Әлхәмдүлилләh, безнең гаиләдә 7 бала. Шул балалар 4-се монда укый, 4-се монда укый, КФУда укый кызым, Риуда 2-се укый. Берсе колледжда укый. Һәм берсе инде 6-нчы класста мәктәптә, и инде 2 кичкенә кызым, алар кичкенә әле мәктәпкә әле китмәгәннәр. Менә нәрсә әйтәсем килә, безнең артыбыздан килгән буыннар безнең турыда шулай искә төшерәләрме икән, ничек без төшерәбез исебезгә үзебезнең ата-бабаларыбызны. Телне ничек алар безгә саклап калдырдылар, совет властена карамастан, урманда яшәүгә карамастан, уразасын тоттылар печән чабып, чалгы белән, утын кистеләр, анда көмер юк, көмер ягу юк бездә. Без әле областьтан да, безнең райцентр Кышлау дигән ул, элек татарлар яшәгән, Кыштовка дияләр аны, ул Кышлау. Кышлау. Утын белән генә ягыла һәм салкын, суык, 45 градуска җитә. Әлхәмдүлилләh, сабырлы булганнар, динен дә югатмаганнар, телен дә югатмаганнар, зур гаиләләр төзегәннәр һәм зарланмаганнар. Шуның өчен без дә менә шуны алырга тиешбез һәм шулай яшәргә тиешбез. Һәм дә нәрсә әйтәсем килә, хәзерге вакытта мусульман кеше менә җәмгыятькә караганда без Рәсәйдә яшибез, бөтен яктан үзен мусульманлыгын күрсәтергә тиеш. Үзен чисталыгын, безнең дин ислам дин, ак дин, пак дин. Һәм чисталыгын, менә бу пычракларны без үзебез истебездән төшерәлмәсәк, исламнан төшерәлмәсәк, безнең өчен беркем дә аны ФСБлар эшли алмый. Шуның өчен элекке вакытта, менә шул заманалар вакытта ФСБлар белән туры килгәндә сөйләшкәндә мин әйтәм, менә монда татар авылы булган, мәчет торган. Монда урыс авылы булган, монда чиркәү булган. Ни өчен алар чалгы тотып, синәк тотып бер-берсен үтермәгәннәр? ФСБ булмаган, милиция, полиция булмаган, бер контроль булмаган Сибирдә. Һәм бер-берсе белән яхшы яшәгәннәр, яхшы мәгамәләдә. Һәр мин әйтәм, сез күбәйдегез, контроль, порядок юк, тәртип юк. Шуның өчен ул бездән тора, үзебездән тора. Менә хәзер дәүләт яктан төрле гаилә конкурслары бар. Гаиләгә конкурслар бар. Без мусульманнар үзебезне ул яктан да күрсәтергә тиешбез. Ул яктан да. Ул безнең менә ислам гына чикләнгән түгел ул. Ислам дине ул образ жизни дип әйтик. Образ жизни. Без шулай торырга тиешбез. Рәсәйдә торабыз икән. Хәзрәт, 1 минут. Аңлашылды, рәхмәт. Рәсәйдә торабыз икән. Рәсәй законнары белән торабыз, яшибез, әлхәмдүлилләh. Һәм менә бөтен яктан үзеңнең мусульманлыгын конкурсларда, менә төрле конкурслар бар. Без үткән ел чыктык конкурска һәм шул конкурста семья года Россиягә чыктык. Семья года, отыш алдык. Китапка кирдек, шул семья годага. Менә караң, фотографиялар анда китапта була. Мусульман гаиләсе, сакаллы, түбәтәйле, хатын яулыклы һәм башка. Андый бит икенче каян син үзеңне аклый аласың. Шуның өчен шул якны да карарга кирәк. Бөтен яктан мусульман кеше үзен күрсәтергә тиеш һәм күрсәтү показуха өчен түгел. Һәм Аллаһ каршында үзенең динен, исламны, милләтне, телне, менә шуны бөтен яктан саклар өчен. Үзен бөтен яктан. Үзебез эшләмәсәк, лично үзең кем эшли синең өчен? Беркем дә эшләми. Шуның өчен рәхмәт тыңлавыгызга, рәхмәт сүз биргәнегезгә, рәхмәт. Хәзер сүз Курган өлкәсе Әлмән районы Ишкүл авылы имамы Рөстәм хәзрәт Шакировка бирелә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hörmətli prezidium, din əhlləri,
қонақлар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кичә секция утырышлары үткәрелде. Мин мәчет һәм татар гаиләсе секция сайлап алдым. Бик әйбәт чыгышлар булды, үрнәк. Минем бүгенге чыгышым шуның дәвамлы дияргә була. Үземнең авылдагы тәҗрибәмне әйтеп киләсем бар. Эшчәнлеге турында мәдәни белем бирү үзәге профилактикалау һәм имин аша рухи әхлакый тәрбия бирү. Балалар һәм яшьләр бер адым каршыга ихлас, бер адым каршыга гаилә. Мин Курган өлкәсе Әлмән районының Эцкүл авылында туып үстем. Безнең авыл татар авылларыннан санала. Авылга нигез салучылар булып Эцкин татарлары тора. Быел Эцкүл авылының оешына 430 ел тула. Авылда 188 кеше яши, шуларның 48-ен балалар ташкил итә. Хәзерге көндә мин мәдәни билим бирү үзәгендә социаль педагог булып эшлим. Безнең үзәк Әлмәт администрациясе тарафыннан 2008 елда оештырылды. Безнең төп бурыч халкыны бердәм итү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм гомумән алдагы авылларны төзегертү. Иң элек балалар һәм яшьләр өчен спорт майданчыгы төзелде. Шулай ук яшьләрне спортка җәлеп итү һәм начар гадәтләрне булдырмый калу максатыннан физик әзерлек секция оештырылды. Мәдәни белем бирү үзәге юнәлешләре. Балаларга һәм яшьләргә рухи әхлакый тәрбия бирү, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклап калу. Социаль әһәмияткә ия булган эшчәнчелек алып бару, хәйрия акциялар үткәрү, проектлар төзү. Социаль ятимлекне булдырмау, авыр тормыш хәлендә калган балаларны гаиләләргә социаль педагогик ярдәм күрсәтү. Сәламәт яшәү рәвешен физик тәрбия һәм спортны пропагандалау. Мәдәни мәсьәләләр чаралар уздыру. 2008 елда авылда мәчет төзелде. Аның ачылышында төрле даирәләрдәге кунаклар бар иде. Хәзерге вакытта мәчеттә намазлар укыла, Коран уку буенча, ислам дине нигезләрен өйрәнү буенча дәресләр алып барыла. 2013 елда безнең оешма өлкәбездә үткәрелгән бер адым каршы ихлас дип исемләнгән социаль проектның актив катнашучы булды. Әлеге проектның төп эше гаилә тәрбиясенең рухи әхлакый традицияларын саклап калу, гаилә институтын ныгытуга юнәлдерелгән. Бу проектның кыссаларында социаль әһәмияткә ия булган эшчәнлек алып барыла. Имам белән әңгәмә корырга, мәчеттә экскурсия барырга мөмкин, наркотик һәм исерткеч эчемлекләр куллану кисәтү. Шулай ук мәчеттә төрле мөселман бәйрәмнәр һәм башка бәйрәмнәр үткәрелә. Курбан бәйрәме, Ураза бәйрәме, Обелиск буенда 9 майлар һәм балалар 1 сентябрьдә шул балалар яклау көне һәм башкалар. Һәр елны күрше районда халкыбызның милли бәйрәме Сабантуй үткәрелә. Әлеге чарада безнең оешма актив катнаша. Гаилә клубында дәресләр алып барыла. Эшендәге яхшы күрсәтчекләре өчен безнең оешма дәүләт тарафыннан оештырылган Урал арты балалары бергәләп кайгыртабыз дип исемләнгән проект нигезендә Ярдәм лигасы социаль ятимлекне һәм ата-ана хукукыннан мәхрүм итүне кисәтү дигән проектның гамәлгә ашыру максатында сынау майданчы итеп сайланды. Узган ел без гаиләгә клуб өчен җиһаз булдырдык. Мебель, савыт-саба, методик кулланма әсбәпләр, компьютер техникасы һәм башкалар. Гаилә клубының максаты ата-ана һәм бала мөнәсәбәтендә гармония тудыру, айырулардан һәм абортлардан кисәтү. Авыл халкы өчен күренекле вакыйга булып көнкүрешне чакырылдан авыл ачык һавада музей булып тора. Музейда бик күп информация тупланган, бала тыңлап кына алмыйча күп әйберләрне үзе эшләп тә карый ала. Мин туган якны өйрәнү түгәрәген алып барам. Монда балалар экскурсиялар үткәрергә өйрәнәләр. Музей мәдәнияте белән танышалар, туган якларның тарихын, шәҗәрәне өйрәнәләр. Шул рәвешле балада туган якка, үз халкына, теленә һәм тарихына мөхәббәт, милли үзәң тәрбияләнә. Имин булмаган гаиләләр белән эш 8 ел дәвамында алып барыла. 2008 елда 3 гаилә куркыныч астында булса, хәзерге инде аларның хәлләре әйбәтләнде. Без әлеге гаиләләр аларның балалары белән укытучылар, авыл башлыгы, мөселман дин вәкилләре белән берлектә сөйләшүләр алып бардык. Бары җәмгыятьнең төрле вәкилләре белән эшләнде, генә уңышларга ирешеп була. Мәчет имамы белән сайлашу яхшы тәэсир калдыра. Авылның спорт майданчыгында минем тарафтан мини-футбол, яшьләр буенча күнегүләр үткәрелә. Кыш көнне чаңгы ярышлары уздырыла. Безнең оешмада өстәл теннисы да бар.
Балалар шул исәптән зурлар да уйнарга бик теләп йөри. Безнең күргән өлкәсе Конгресс татар оештыручысы Юнусов Марат Равил улы ярдәме белән гаилә түгәрәге өчен бина төзелде. Монда авыл китапханасы урнашкан. Китапханада барлыгы 5000 китап исәпләнә, шул исәптән татар китапларын да табарга була. Шулай ук әлеге бинада авыл мәдәният йорты урнашкан. Ул татар милли стилендә бизәлгән. Диварларда татар язучыларының биографиясы белән стеналар урнашкан. Аларның әсәрләре, иҗатлары белән дә танышырга мөмкин. Татар-рус сүзлеге дә бар диварларда. Мәдәният йортында төрле бәйрәмнәр үткәрелә, артистлар килә, шул исәптән татар фольклорының башкаручылар мәдәният йортын үз итә. Шулай ук авылда балачак детство дип аталган үзешкән сәнгать түгәрәге эш алып бара. Әлеге түгәрәк нигезендә балалар фольклор аша татар халкының традициялары, тарихы белән танышалар. Шул рәвешле балаларда милли кыйммәтләре тәрбияви, сакчыл караш тудырыла. Һәр баланың иҗади күнекмәләре үсеш ала. Без татар телен өйрәнү буенча яңа уку елыннан мәктәп балалары өчен түгәрәк оештырырга телибез. Һәр милләтнең нигезе тел. Татар авылларында телне саклап калу бурыч булып тора. Гаиләләрдә татарча сөйләшергә тиешбез. Эшләү дәверендә күп эшләр эшләнде һәм түбәндәге максатларга ирешелде. Халыкның бигрәк тә яшьләрнең иҗтимагый активлыгы артты. Имин булмаган гаиләләрнең саны кимеде. Начар гадәтләре булганнарның саны кимеде. Мәчет ярдәме белән халыкның рухи әхлакый йөзе үзгәрде. Яшь гаиләләр саны артты, яңа өйләр төзелде. Шулай итеп авыл яши, ул үсәчәк дип горурланып әйтеп була. Без исә татар милли мәдәнияте халыкның милли мәдәниятен, балаларның гаиләләре тәрбиясе үсеш алуын, үсеп килүен, яши бууны рухи әхлак яктан формалашуын телибез. Рәхмәт игътибар иткәнегезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менә ул бер авыл мисалында социаль хезмәт, исламда социаль хезмәт итүнең үрнәген күрсәтте. Аллаһ Тәгалә аның шәнлегендә шулай разы булып калсын. Һәр сүзне без Пенза өлкәсе мөселманнары диния назараты рәисе урынбасары Юсуф хәзрәт Бибарсовка бирәбез. Әзерләнә Резеда Сафиуллина. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hörmətli Rinat Zilnuroviç, bizni şuşu şaraga oyuşturup, yıldan yıl şakırıp, jiştirip, şuşu şaralarını uzdırgan için hem de bütün dünya kongres, bütün dünya Tatar Kongresi'nin işlerini alıp baruşçularına hürmetli prezidium, bizning baş müftilərimiz, bizning hürmetli imamlarımız, dinimizni aydab baruşçularımız hem de barışa katnaşuşularımız şu forumda sizni Müslümanlar, Penza ülkesi Müslümanlar isiminden hem de din nazaratı hem de özüm isiminden şahsen Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünküsü uçrakta bir neçe aktual problema Şit il olu yugarı oku yurtlarını tamamlap kaytuşu şakirtlerinin bir neçe adaptasiya jaylashu bizning Rusiya kölemine bir neçe problemasını şunday tezlikte itip çıgası kile hem de indi çıgış yolların bu adaptasiya problemalarından sizden hükümge kaldıram. Çünkü mınday tezlikte mınday mühim aktual temanı bütün jirine jitip bulmaydır. Elbette de indi Müslüman kardeşlerim, SSSR tarqalgandan soň bizning Tatar halkına iriklik, azatlık kaytkandan soň halkның kaybirleri dinge yakınrak bulu tilegi bilen Misir, Garip Emirligi, Livan, Türkiye kübük illerde yugarı bilim alırga tırıştı. Endi okuyup bitirgeç diplomlu bilgiçler Rossiyaga kaytıp, Garip tili okutuşuları imamlar bulurga hem de hatta müftiler bulurga da umtıla. Elbette de indi yaşların şitillerge bilim alırga kitu sebepleri belki prestij degende terminga kelip tirele. Çünkü köpçüligi Garip tilin Medine, Kayir hem de Damask şunday şehirlerde yakşırak öğrenip bula deyip tayiteler. Şuna göre kardeşlerim, nindi son zor aktual problemalar, birinci probleması elbette de işke urnaştırı probleması.
туган илләренә кире кайткач, аларга кирәксенү юк тойгылары туа. Яшь кеше 6, 7, 8 яки 10 ел укып, үз ватанына кайткач, кайбер вакытларда шулай да була, үзенә эш таба алмый. Ә без бит бер үк вакытта яхшы белгечләрнең аз булуы һаман да актуаль мәсьәлә бит. Без күп җыелышларда, төрле очракларда, төрле чараларда, очракларда яхшы әзерләнгән кадрлар җитмәслеген һаман да сөйләп торабыз бит. Хәтта Шиһабеддин Мәрҗани хәзрәтләре дә әйтеп килгәннәр, ислам тарихында динебезгә хезмәт куючылар һәр чак аз булган. Хәзерге вакытта да ул проблема бик актуаль дип әлегә хәтле кала. Нишләргә соң шундый яшь кешегә, яшь белгечкә, әгәр дә ул үзенең кирәксезлеген тойса? Монда инде бик мөһим безнең ихтирамлы мөфтиләребез, олы яшьтә зур, олы тәҗрибәле аксакалларыбызның булышлыгы һәм дә ярдәмлеге. Хөрмәтле аксакалларыбыз, сезнең булышудан һәм ярдәмегездән башка шиктән тыш авыр аларга адаптацияләнергә. Чөнки сез бит барыгыз да бик яхшы аңлыйсыз шундый лоббирование дигән бер төшенчә бар. Хәтта ул финанс матди булышуы булмаса да, ләкин кайбер вакытта финанс ярдәменнән дә кыйммәтрәк була. Шунлыктан без ихтирам иткән дини үзебезнең дини лидерларыбызга, мөфтиләребезгә менә өндәү дип тә әйтмибез инде, ул как мөрәҗәгать итү, өндәү дип әйтү әле яшрәк булабыз өндәргә, ләкин мөрәҗәгать итеп әйтәбез. Сез бик үзегезнең кыйммәтле, бәрәкәтле, хәерле, бәхетле гамәлләрегезне, хезмәтләрегезне үзегездән соң да дәвам итегез. Садака җария белән үзегездән соң яхшы грамоталы белгечләр калдырып, үз мәчетләрегездә имамнарны, укытучыларны һәм акыллы җитәкчеләрне сезнең мәхәлләләрдә, оешмаларда, мәчетләрдә яки дини идарәләрегездә калдырырга тырышыгыз. Әйтеп узарга кирәк дип уйлыйм шуны да. Безнең хөрмәтле аксакалларыбызның күпләре Аллаһ Таала каршында үзләренең җаваплылыгын аңлап, чит илләрдә югары белем алган шәкертләр арасыннан үзләренә яхшы кадрларда сайладылар инде. Ә кайберләре сайлау юлларында, Аллаһка шөкер. Менә мисал өчен китерергә мөмкин. Иваново шәһәрен, Пенза шәһәрен, Саратов дигән Мордовия өлкәсен китерсәк тә була, хәтта Мәскәүдә дә бар, хәтта Татарстанда да ул инде прецедентлар дип бар, Аллаһка шөкер. Менә Иваново өлкәсен генә әйткәндә, Аллаһка шөкер, Фәрид хәзрәт Ләпин һәр вакытта да үзенең көчен күпме килгән кадәр шул шит югары уку йортларын тамамлап яшьләрнең адаптацияларына үзенең көчен куйган өчен Аллаһның рәхмәтләре булсын. Икенче проблема, кардәшләрем. Кызганычка каршы кайбер вакытта шит уку йортларын тамамлап кайтучы яшьләрне радикаллар дип тә гаепләп, пычраклау караучылар да үкенечкә каршы табыла. Әлбәттә, күп вакытта бу гаепләү һич исбатсыз та һич дәлилсез. Ни өчен? Беренчедән, зур укылмышлы халыкны каралау, гаепләү, аларның абруен төшерү, җәмгыятьтән айыру җәмгыять өчен дә, хөкүмәт өчен дә һич бер дә файдасыз. Чөнки белемле, авторитетлы, зур укылмышлы, сүзе үтелә торган халык булмаса, яшьләр яки дингә кемдер кызыксынучы халык интернет аркылы экстремистлар да, радикаллар да, исә динне үз яман максатларына кулланучы халыкка да бик тә әйбәт җайлы бер тәэсир сүзе үтәрлек бер мөхит булырга да мөмкин. Чөнки белемле кешеләр җәмгыятьтә булмаса, белемсез кешеләр өйрәтә башлый, белемсез кешеләр, как кагыйда буларак инде недоучка әйтик, 1 ел, 2 ел, ул именно шул кешеләрдән мөмкин радикаллык булырга да мөмкин. Өченче проблемасы. Хәзрәт, 1 минут. Финанс проблемасы. Яшь белгеч тормышының берничә ел чит илләрдә уздыра, кайда укыган вакытта инде шул илнең яшәү шартларына өйрәнә, аннан үз туган иленә кайткач, финанс матди белән дә проблемасы белән дә туры килә. Чөнки эш урнашу сорауы шишелгән булса да, думларда түбән эш хакы, мәчетләрдә түбән эш хакы Россиядә Федерациясының кайбер субъектларында бу проблема әле дә шишелмәгән бит. Икенче яктан, әгәр дә эш хакын нинди булса сәүдәгәрләр түләсә, биредә шул сәүдәгәрләрдән бәйлеклек, зависимостька эләгү риске бар. Чөнки дини фатваларын эксперт бәяү бирүләрендә яки башка вакыйгаларда аңлатмалар керткәндә,
айрым симпатиялар, күңел тарту, калып тартуга элегүгә дә мөмкин. Дүртенче проблемасы. Русча әйтик, узкая специализация. Шит ил югары уку йортын тәмамлаган шәкерт гаять зур белем багажы белән булса да, әмма ул формат белем араплар дөньясы менталитеты өчен әзерләнгән. Шундый шит илләрдә укып кайткан белгечләр хәзерге социаль-экономик тормышка яраклаша белергә һәм хәзерге заман таләпләренә туры китереп белемнәрен практикада куллана белергә тиеш. Дини белемнәре булса да, алар Россия университетларында белем алырга тиешләрдер. Мәсәлән, юридик һәм филология ягыннан да көчле белгечләр булган очракта алар дин кануннарына туры китереп күп кенә көн күреш авырлыкларын чыгу юлларында таба белергә тиеш. Шуны да әйтәсем, уза 2015-2016 елларда, Аллага шөкер, Казанский Приволжский федеральный университет, монда Казанда шит югары укып яшь белгечләрнең дипломларын таныды. Менә шул диплом базасында инде магистратурага теология факультетында шул хәлдән күп файдаланып күп яшьләребез теология факультетында һәм дә Институт управления экономики и финансов, менә шундый институтка да керделәр. Беренче мәртәбә шундый зур урында дәүләт университетында ачылды ислам финанс юнәлеше. Менә бездә берничә кеше шул укуга инде Аллаһ Тәгалә безгә кергән насыйп итте. Хәзер шул укуда барабыз. Менә уйлыйбыз, что шулай иттереп без үзебез, менә үзем дә шит уку йортын тәмамлап килгән кеше үзеле безгә. Шулай иттереп без ияләшергә, җайлашырга тырышабыз һәм дә сезнең ярдәмегездә булышугызда иншаллах уйлыймын бу эш тагын да яхшырак булыр. Игътибарыгыз өчен кардәшләрем бик зур рәхмәт. Бу чараның иң зур, иң хәерле нәтиҗәләренә ирешүне Аллаһ Тәгаләдән Раббыбыздан сорап калабыз. Һәм дә сезгә хәерле җомга көне булсын. Ассаламу алейкум. Хәзер без кичә узган секцияларга нәтиҗәләр ясауны дәвам итәбез. Безнең секцияларның берсе ислам дине һәм күп кырлы матбугат дип аталайды. Ул Россия Ислам институты да узды, чөнки безнең институтта журналистика бүлеге бар. Анда инде безнең күбрәк журналистика бүлеге буенча абыстайларыбыз оештырдылар. Менә сүзне шул абыстайларның берсе Резида ханым Сафиуллинага бирәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле дин кардәшләребез, милләттәшләребез. Эш битлек әзерләгән докладымны 2 биттән дә ким итеп кыскартырга тырыштым, шуңа күрә вакытка сыерга тырышырмын. Дөрес әйтеп киткәнчә, кичә бездә махсус секция узды. Дин һәм масса күләм матбугат чаралары дигән секция. Секция Россия Ислам университетында узды. 60-тан күп кеше катнашты. Һәм Татарстан, Башкортстан, Мордовия, Киров, Ульян, Самара, Чиләбе өлкәләре, Пермь крае һәм башка регионнардан килгән форум делегатлары катнашты. Һәм шулай Казан кунаклары катнашты. Катнашучылар арасында 20ләп матбугат чарасы вәкилләре дә булды. Казаннан Ярдәм мәчете каршында чыгучы Мөслимә, Гаилә мәчете каршындагы мөселманнар газеталары, Башкортстандагы Салават шәһәрендә чыгучы Салават таңнары, Магнитогорскиның Татар рухы, Башкортстанда чыккан Тауфик, Киров өлкәсендә Вәгазь, Мордовиядагы Ислам, Пермь краенда чыга торган Нурлы Барда, Самарадагы Азан һәм Самтат Ньюс газетлары баш редакторлары, журналистлар һәм шулай ук Уфадагы Балкыш телевизион программасы журналистлары, Казандагы Иман нәшрияты, шулай ук дистәләгән сайтлар вәкилләре катнаштылар. Секция барышында программага кертелгән 8 доклад тыңланды һәм шуңа өстәмә буларак 4 чыгыш һәм фикер алышу булды. Чыгыш ясаучылар 8-нче бөтен Россия татар дин әһелләре форумы кысаларында дин һәм масса күләм мәгълүмат чаралары дигән секцияны оештыруны бик кирәкле гамәл дип бәяләделәр. Дәвамлы булуына теләкләрен белдерделәр һәм бу өлкәдә булган читрекле мәсьәләләргә тукталып фикер алыштылар. Төп фикерләрнең берсе. Сүрия җирендә экстремизмга, терроризмга каршы барган сугышта хәрби уңышларга ирешә алсак та, мәгълүмати идеологик фронтта без әлегә үкенечкә күрә җиңүгә ирешүдән ерак торабыз. Без интеллектуаль көрәшкә әзер булырга тиешбез. Террористларның бар пропагандасы Аллаһы Тәгаләдән килгән хакыйкый мәгълүматны, Коръән аятларын бузып күрсәтүгә корылган. Моңа каршы исламның традицион кыйммәтләренә, Коръәннең үзенә нигезләнеп эш итү өчен әзерлекле, компетентлы мәгълүмат чараларын
эшләү мәгълүмат чараларының эшләү үзенчәлекләрен, мәгълүмати технологияларны оста куллана белгән белгечләр булдыру зарури. Чыгыш ясаучылар Россия Ислам университетында мөселман журналистлары әзерләү эше баруына һәм инде хәтта беренче чыгарылыш булуына уңай бәя бирделәр. Казан дәүләт мәдәният институтының менеджмент, реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтә урнаштыру кафедрасы мөдире Вахапова Фирдәвис Габдуллаҗанова үзенең мөселман масса күләм матбугат чараларының эшчәнлегендә әхлакый аспект дигән докладында бик мөһим сораулар куйды. Аллаһы Тәгалә иңдергән кануннар адәм баласы тарафынан никадәр, ни дәрәҗәдә тормышка ашырыла ала? Никадәр ислам тарафдарлары мөселман булмаган җәмгыятьтә бүгенге вазгыятьтә, бүгенге шартларда яраклаша ала? Шул җәмгыять үзе мөселманнарга карата һәм аларның исламда булырга теләүләренә ни дәрәҗәдә толерант икән? Дәүләт белән җәмгыять тарафыннан мөселман булмаганнарга үз диннәре буенча яшәргә, белем алырга, үз ватаннарының лаеклы гражданнары буларак уңай хис итәргә ни дәрәҗәдә мөмкинчелек бирелә икән? Төп фикерләрдән мөселман матбугат чараларының төп үзенчәлекләре шуннан гыйбарәт ки, аларның төп максаты җәмгыятьнең мәгълүмат алу хукукын канәгатьләндерү белән генә чикләнмичә, мөселман матбугат чарасы ул журналистиканы җир йөзендә булган үз миссиясын башкару инструменты буларак файдаланырга тиеш. Бүгенге яңа шартларда журналистика алдында турган бурыч буларак бу яңа системага ирекле эзләнү, базар мөнәсәбәтләре, яңаша фикер йөртү, яңа тәгълимат булдыру системасында оста рәвешле үз урынын билгеләү шул тора. Дәреслеккә, объективлыкка, фактларга һәм әңгәмәдәшенә карата намуслы, тугры һәм җәмгыятьнең бар институтларына, гражданнарына игътибарлы булу, журналистларның төп сыйфатлары шуннан гыйбарәт. Татар матбугатында дини дискуссия, татарларда булган бай илаһи гыйлеме тарихына тукталу, 20-нче гасыр башындагы газет-журналларыбызда шуларны яктырту, бүгенге көндә бу юнәлештә эш алып бару мөһимлеге ассызыкланды. Һәм без бүген дә күреп торабыз, шактый гына менә шул темалар хәзер яңадан мәгълүмат чараларына интернетта чыгалар һәм бүгенге көндә аларга дөрес, камил җавап бирүче белгечләр кирәклеге бик нык сизелә. IT-технологияләрне һәм социаль челтәрләрне бүгенге заманда дәгъват коралы буларак файдалану ысуллары яктыртылды. Һәм инде конкрет тәкъдимнәргә хәзер тукталып әйтеп китәм. Төрле төбәкләрдә һәм шулай кайбер очракларда бер үк төбәктә дә чыгарылган дини календарьләрдә булган вакытның төрлелеген булдырмас өчен ул календарьларны бер методикага нигезләнгән бер калыпка салырга иде дигән теләк белдерелде. Быел Габдулла Батырша Галиевнең 300 еллыгын исәккә алып, аның исемен мәңгеләштерү чарасын күрү теләге белдерелде. Газет чыгару программалары кыйбат булуны истә тотып, төрле регионнарда, районнарда чыгып барган мөселман масса күләм мәгълүмат чараларына ярдәм рәвешендә шул программаларны булдырырга иде дигән теләк белдерелде. Шулай ук масса күләм мәгълүмат чараларына шәригать кануннарына туры килә торган движок, шундый термин инде ул хәзерге заман термины, бер сайт шаблоны, мөселман терминологиясын җиткерүдә бер стандарт һәм чыгып барган газеталарның текстларын тикшереп чыгаручы бер корректор ярдәме булдырырга иде дигән теләк белдерелде. Моннан тык секциядә катнашучыларга махсус әзерләнгән анкета тапшырылган иде. Һәм инде шул анкеталарда булган кайбер тәкъдимнәрне дә сезгә әйтеп үтәсем килә. Федераль телевизион каналда мөселман тапшыруын яңадан булдыру, мөселман телеканалын булдыру, сорау-җавап форматында һәм террористик идеологияны инкар итүче, оператив эшләп баручы бердән-бер мөселман сайтын булдыру. Мөселман газет-журналлары санын үстерү, белемле мөселман журналистларын булдыру максатыннан регионнардагы журналистлар, газет редакторлары өчен белемнәрен үстерү курсларын оештырырга. Масса күләм матбугат чараларында ислам терроризмы дигән терминның куллануын тыярга. Газет-журналларда мөселман яшьләре проблемаларын күбрәк күтәрергә, балаларны игътибардан чыгармаска. Һәм инде менә соңгы көннәрдә безнең эшчәнлектән гыйбарәт булган берничә яңа юнәлешне генә сезгә игълан итәсем килә.
Беренчедән, Казан Федераль университетында халыкара мөнәсәбәтләр, тарих һәм көнчыгышны өйрәнү институты каршында ислам гыйлемен һәм исламиятны өйрәнү ресурс үзәге бар. Биредә катнашучыларның күбесе инде безнең чараларны катнашып беләләр. Төрле курслар оештырыла. Хәтта менә бүген яңгыраган шактый гына күп проблемаларны хәл итү буенча түгәрәк өстәлләр, курслар, белем үстерү чаралары үткәрелә. Һәм без сезне форсаттан файдаланып, безнең чараларда катнашырга чакырабыз һәм безнең сайтыбызның яңалыклары белән танышып торырга чакырабыз. Һәм инде менә шул чараларның берсе мусульман лидерлары мәктәбе мәхәллә 4 ел рәттән уңышлыгына эшләп килә. Яшьләрегезне, төбәкләрдән яшьләрегезне шул безнең мәктәбегезгә җибәрүегезне үтенәбез. Илаһи моң, милли рухи ядкарларыбызның башкаручылар фестивале, мөнәҗәтләр, бәйетләр, татар макамы белән Коръән уку һәм башка менә шундый безнең рухи ядкарларыбызның башкаручылар фестивале конкурсы 3 ел рәттән үткәрелде. Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә быел да без аны планлаштырабыз. Белмәсәгез, менә белеп калыгыз һәм төбәкләрдән катнашучыларны җибәрсәгез иде. Шулай итеп мин тәмамладым. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Эшегез бик мөһим һәм бергә бу юнәлештә эшләргә насип булсын, яңа уңышларга ирешергә насип булсын. Хәзер бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бүләкләрен, бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Закиров Ринат Зиннурулы тапшыра. Татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Татарстан Республикасының башказые, Татарстан Республикасы Балтач районы имам мөхтәсибе Җәлил хәзрәт Фазлыев бөтен дөнья татар конгрессының медале белән бүләкләнә. Бөтен дөнья татар конгрессының медале белән Татарстан Республикасы Әгерҗе районы имам мөхтәсибе Азат хәзрәт Гатин бүләкләнә. Мордовия Республикасы адвокатлар коллегиясе әгъзасы Ашимов Марат Рафик улы бөтен дөнья татар конгрессының медале белән бүләкләнә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры Ильяс хәзрәт Җиһаншин бүләкләнә. Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары белән бүләкләнәләр. Курган өлкәсе Әлмән районы Ишкүл авылы имамы Рөстәм хәзрәт Шакиров. Татарстан Республикасы Лаеш районы имам мөхтәсибе Рафкат хәзрәт Гатауллин. Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәтенең Россия Ислам университеты проректоры Дамир хәзрәт Нафиков. Татарстан Республикасы Балык бистәсе районы мактаулы мөхтәсибе Сәүдахан хәзрәт Гайнетдинов бүләкләнә. Свердловск өлкәсе Сесерт районы мөселманнарының Нур җирле дини оешма рәисе Хакимҗан хәзрәт Шарипов бүләкләнә. Татарстан Республикасы Зәй районы мактаулы мөхтәсибе Сагыйд хәзрәт Камалов бүләкләнә. Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән Россия мөфтиләр шурасының Ички эшләр департаменты җитәкчесе Али хәзрәт Хасанов бүләкләнә. Татарстан Республикасы Яшел Үзән районы имам мөхтәсибе Габделхамид хәзрәт Зиннатуллин бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Уфа шәһәре Киров районы Ихлас мәчете имам наиб Илсур хәзрәт Хөснетдинов бүләкләнә. Муса Җәлилнең тууына 110 ел тулу уңаеннан истәлекле медале белән Ханты-Манси автономия округы мөфтие, Ханты-Манси өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Саматов Тахир Габдулхак улы бүләкләнә.
Татар телен һәм мәдәниятен өйрәнүдә югары казанышларга ирешкән өчен Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының аерым стипендиясе белән Россия Ислам институты студентлары бүләкләнә. Аминкаев Шамил Ислам улы, Россия Ислам институты 2-нче курс студенты. Стипендия алу өчен аерым сертификат тапшырылды. Мурзашев Рамазан Аменгелдин улына, Казан Ислам университеты 3-нче курс студенты. Садыков Әмир Риян улы бүләкләнә, Казан Ислам университеты 2-нче курс студенты. Стипендия алу өчен сертификат тапшырыла. Стипендия алу өчен аерым сертификат белән Туганаев Рамазан Илдар улы бүләкләнә, Россия Ислам институты 2-нче курс студенты. Яппаров Булат Сабир улы бүләкләнә, Казан Ислам университеты 2-нче курс студенты. Бүләк алганнарны барсын да котлыйбыз. Бигрәк тә безнең студентларны котлыйбыз. Инде бу беренче мәртәбә стипендия алдылар Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән. Шуның белән безнең пленар утырышының беренче эше тамам.